Бүген без сезнең белән бик четерекле бер мәсьәләне күтәрәбез. Аерылышу. Бик четерекле һәм бик мөһим һәм һәрбер мусульманга аны белергә тиешле бер мәсьәлә. Чөнки бүгенге көндә җәмәгать Росстат статистикасы буенча Россиядә 10 гаилә никахлашкан вакытта, ягъни ЗАГСка килеп теркәлгән вакытта, шул ук вакытта 7 гаилә таркала. 70%. Бу әлбәттә шул ук кешеләр түгел. Әлбәттә башкалар, ягъни 10 ел элек өйләнешкән, башка вакытта өйләнешкән кешеләр, ләкин статистика бик куркыныч. Кызганычка каршы кайбер чакта аерылышу дөрес эшләнми. Шушы дөрес эшләнмәгәннән соң бик төрле, бик күп, бик зур мәшәкатьләр, проблемалар барлыкка килә. Иншалла без бүген шуны сезнең белән өйрәнербез һәм моннан җирак булырбыз. Беренчедән җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә аерылышырга рөхсәт итте. Ягъни рөхсәт ителгән. Әгәр дә ниндидер җитди сәбәпләр булса, ул чиракта аерылырга ярый. Ләкин монда мөһим булган сүз җитди сәбәпләр. Җитди сәбәпләр. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи әйткән, әгәр дә бер хатын кыз үзенең иреннән җитди сәбәпсез талак сораса, ул җәннәт исен сизмәс. Яни җәннәткә керү турында сүз бармы? Җәннәт исен сизмәс, әгәр дә ул хаксыз булай гына. Син мине быел диңгезгә алып бармадың. Син миңа фәлән киемнәрне алмадың. Мондый сәбәп кенә булса, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи кисәтеп куйды, шушы ханым җәннәт исләрен дә сизмәячәк. Алла сакласын. Шуның өчен җитди сәбәп дигән сүз ул монда иң мөһим. Җитди сәбәп булган вакытта гына, җитди сәбәп. Рөхсәт ителгән әйберләрдә бөтенесеннән иң җиренгеч, иң ачу килә торган әйбер Аллаһ Тәгалә өчен талак. Ягъни Аллаһ Тәгалә талакны рөхсәт итсә дә, аны иң яратмый торган әйбер. Ягъни башка әйберләргә караганда Аллаһ Субханаһу ва Тааля талакны иң яратмый. Ике булды, әйме? 3. Шайтан шушы дөньяда тәхете бар икән, шушы тәхеттә утырганда көн сайын үзенең гаскәрләрен җибәрә. Төрле эшләр белән кешеләрне адаштырырга, сугыштырырга, процент эшләттерергә, башка төрле сәбәпләрдән җибәрә шайтан үзенең гаскәрләрен җибәрә дә. Кич булар аның янына килгәндә сорый, син нәрсә эшләдең? Берсе әйтә, мин фәлән эшне эшләдем. Шайтан әйтәчәк, син бер нәрсә дә эшләмәдең. Икенчесе килә, син нәрсә эшләдең? Тегесе әйтә, мин бер гаиләгә килдем дә аларны аерылышканчага кадәр, аларны талак иттергәнчегә кадәр алардан аерылмадым, ягъни вәсвәсә кылдым. Шайтан әйтә, менә булдырдың. Менә молодец, менә булдырдың. Һәм моны үзенә якынайта, шушы шайтанны үзенә якынайта. Димәк, җәмәгать, шушы бөтен 3 хадистән нәрсә аңлыйбыз? Әгәр дә кемдер аерыла икән, бу рөхсәт ителгән исламда. Ләкин шушы вакытта ул Аллаһ Тәгаләне иң ачу китерә торган эш эшли, һәм шайтанны иң сөендерә торган эш эшли. Ягъни талакның урыны шундый. Моны без аңларга тиешбез. Хәзер хаталар турында. Нинди хаталар җибәрәләр? Бөтенегез беләсез, ислам дине буенча талакны ират сүз белән генә әйтергә мөмкин. Ягъни хатынна сүз белән генә әйтә дә, безнең талак булды, без аерылдык, шуның белән гаилә бетте. Шуның белән талак булды, аерылу булды. Аллаһ Субханаһу ва Тааля мондый хукукны иргә бирде. Хатын кыз да мөмкин, без алда хадистә әйттек, әгәр дә ул казый янына барып әйтсә, фәлән сәбәпләр бар, ашатмый, эчертмый, моны эшли, тегесен эшли, башка сәбәпләрен аңлатып, казый буларны аерырга мөмкин. Ягъни суд аша аерылырга мөмкин хатын кызның инициативасы белән. Ләкин инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля турыдан-туры вазифаны иратка бирде. Ни өчен, җәмәгать? Ни өчен? Хатын кыз хисле.
Хатын кыз бер ай бер ушамады да битте, айырылам дип әйтәме? Ират хисле түгел, иратның әзрәк кына фикерләү күбрәк хисләргә караганда. Монда бернинә кимсетү юк. Аллаһ Тәала шулай эшләде. Хатын кыз хисле, иратлар рациональ. Уйлау белән бөтен нәрсәне уйлап эшли торган кешеләр. Ләкин кызганычка каршы җәмәгать бүгенге көндә иратлар да бик хислегә әйләнде. Кайбер иратлар бар хатыннардан да хислерәк. Ачуланып, уйламыйча әйтә дә куя талак, аннан соң моны ничек шишәргә белмичә йөриләр. Хисләнеп. Ират хисләнергә тиеш түгел бит. Ират уйлап эшләргә тиеш. Шуның өчен җәмәгать берсе сүннәт буенча ничек аерылырга өйрәнәбез. Һәм никадәр матур икәнлеген күрәбез аны. Сүннәт буенча аерылу. Һәм шайтанның сүннәте буенча аерылу ничек була. Шайтанның сүннәте буенча җәмәгать менә бүгенге көндә үзем берничә очрашканым бар моның. Бигрәк тә әгәр дә Кавказ якларыннан булсалар, кардәшләребез, аларда күрәсең шундый гадәт бардыр. Сиңа 3 талак дип әйтәләр бер юлы. 3 талак. 3 талак җәмәгать беләсезме нәрсә турында әйтә? 3 талак дип әйтү бер юлы, димәк, аларның никах шундук бетте, һәм алар кире өйләнә алмыйлар. 4 мәзһәб галимнәре әйттеләр. Әгәр дә кеше бер юлы 3 талак бирә икән, бер юлы алар галимнәребез әйттеләр, 4 мәзһәб галимнәре әйтте. Башка фикерләр дә бар, ләкин 4 мәзһәб галимнәре әйттеләр. Аларның талак автоматик шундук була, һәм аларның яңадан никах кылу мөмкинчелек шундук булмый. Яңадан икенче иратка кияүгә чыгып, яшәп, аннан соң гына булырга мөмкин. Ләкин анда китәргә түгел, кирәк түгел бит инде. Ни өчен? Чөнки менә шушы яшь җегетләр хисләнеп, модага бирелеп, шайтанның модасына бирелеп, 3 талак дип сразу әйтәләр дә куялар. Бу ярамый җәмәгать. Һәм менә монда мин күрәм кардәшләребез бар, кызларыбыз бар. Кызлар инде үсеп җитә, аталар менә монда утыра. Сез үзегезнең кызларыгызны биргән вакытта кияүгә. Кияүне тикшерергә тиешсез башта. Балакаем, син талак нәрсә икәнен беләсеңме? Беләсеңме, юкмы? Ул да аннан соң 3 елдан соң килә дә бала күтәреп, синең кызыңны алып килеп, мәгез характерлар туры килмәде. 3 талак әйттем инде, бетте. Ни эшлисез? Кат тикшерергә кирәк кияүне. Беләме ул бу мәсьәләне? Юкмы? Талак бит ул уенчык түгел. Хатын кыз бит бумеранг түгел, бумерангны булай җибәрдең дә әйләнеп кире килде, Тагын бер тапкыр җибәрдең дә әйләнеп кире килде. Килмәскә дә мөмкин кире. Талак белән гомумән уйнарга ярамый. Талак сүзе, талак фикере башка килергә тиеш түгел. Шуның өчен җәмәгать бигрәк тә менә шул кемнең кызлары бар, кияүгә бирердәй кызлар бар, бик кат үзегезнең киләсе кияүләрен тикшерегез, чөнки шуннан әйтәм, күргәне бар, ишеткәне бар. Дагестанда, Кавказда бигрәк тә ул якларда бик күп ул мәсьәлә, бик күп. Безнең якларда да бар. Киләләр, сорыйлар, нәрсә эшләргә менә 3 талак бирдек инде, нәрсә эшләргә хәзер дип баш ваталар. Аңа җиткермәскә кирәк. Сүннәт буенча ничек аерылу? Әйттек, кайбер җитди сәбәпләр булырга мөмкин. Булырга мөмкин. Шулай бит? Төрле җитди сәбәпләр булырга мөмкин. Менә бергә тора алмыйлар. Ул чиракта сүннәт буенча аерылырга кирәк. Сүннәт буенча. Ничек була сүннәт буенча? Халал җифете чиста булган вакытта, аңлыйсыз инде, чиста булган вакытта ират килә дә айнык акыл белән bütün нәрсәне уйлап бетергәннән соң, bütün нәрсәне уйлап бетереп, туганнары белән, әтисе белән, әнисе белән үзен киңәшләшеп, шуннан соң айнык акыл белән бер тапкыр гына әйтә, безнең гаилә нитә. Шушы вакытта гаиләне бетерү процессы китте генә әле. Һәм моңа 3 ай бар. Ислам буенча Аллаһ Субхана ва Тааля безгә шушы 3 айны бирде уйлап бетерер өчен. 3 ай бу кешеләр бергә
bir өйдә торалар, әлбәттә төрле бүлмәләрдә, bir өйдә торып, bir стәлдә ашап, һәм шушы 3 айдан соң инде әгәр дә төгәл шушы фикергә китсәләр, ул чиракта гына аерылу киттеме. Әле булай да аннан соң алар никах кылып яңадан кайтарырга мөмкин. Ләкин тегесендә bir юлы эшне әйткәндә инде анда андый мөмкинчелек булмый. Шуның өчен җәмәгать, карагыз, ислам дине хәтта менә шушындый шитрикле мәсьәләдә, бик рәхәт түгел бит инде, анда да безне акылга чакыра. Акыл белән эшләгез. Хис белән анда, әйдә, киттек. Андый нәрсә җарам. Гаиләләр таркалу мәсьәләсе, ни өчен таркалалар? Ни өчен таркалалар? Мин сезгә монда сәбәпләрне бер бит яза алам, Моның өчен, тегенең өчен, булай өчен сөйләмим. Нигә? Сез үзегез моны уйлагыз. Үзегез, менә бүген кайтасыз да, кеше бер кагазны алып язасыз. Кешеләр ни өчен аерылалар? 1 акча җитми. 2 фәлән. 3, 4, 5, 6, 7 бөтен ниләрне язып чыгасыз үзегез. Бу нигә кирәк? Кешеләр нигә аерылалар? Миндә андый сәбәп юк микән? Минем гаилә хәтер астында түгел микән? Так, әгәр дә хәтер астында икән, моны булай төзәтәм хәзер, Ягъни бу сезгә үй эше. Сезгә дә нидән интернеттан караган кардәшләребезгә дә үзегез менә шушы ни өчен гаиләләр таркала, язып чыгып уйлагыз. Үзегез уйлыйсыз, аннан соң киләсе кияүләрегезгә, үзегезнең малайларыгызга, малайлар булса, шуны өйрәтәсез. Алар әгәр дә моны белсәләр, аерылу проценты әлбәттә азаеп китә. Хәзер җәмәгать, инде әйттек, без шушы безне гаилә таркалудан җирак тота торган инструментларга килдек. Безнең балаларыбызны, оныкларыбызның гаиләләрне талактан, аерылудан җирак тота торган 3 инструмент сезгә бүген бирелә. 3 күбрәк бар, әлбәттә. Мин эшне генә бирәм. Эше дә бик матур. Әгәр дә менә шушы безнең мусульманнар да кайбер чакта аерылалар, әгәр дә шушы 3 инструментка алар тотынсалар иде, аларның гаиләләре исән калыр иде. Шуннан әйтәм. Үзегез күрерсез. Беренче, үзегез һәм үзегезнең балаларыгызга бигрәк тә өйләнә торган вакытта, никахларда, башка вакытта өйрәтергә тиешсез. Әгәр дә халал җифетләр бер-берсенә мәхәббәт белән карыйлар икән, хадис Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән. Әгәр дә халал җифетләр бер-берсенә мәхәббәт белән карыйлар икән, Аллаһ субхана ва тааля шушы вакытта аларга үзенең мәрхәмәте белән карый. Әгәр дә халал җифетләр бер-берсенә яратып кулларына тотынсалар икән, аларның кул арасыннан гынахлар төшә икән. Хадис. Димәк, безнең халал җифетебез Аллаһның мәрхәмәтен җәлеп итәргә төп сәбәпләрдән берсе. Мин әгәр дә үземнең халал җифетемә мәхәббәт белән карыйм икән, Аллаһ Тәала икебезгә мәрхәмәт белән карый. Әгәр дә аның кулын мәхәббәт белән тотам икән, минем гынахлар кыйыла. Аның гынахлар кыйыла. Күз алдына китерегез. Менә шушындый форсат булганда, әле бер үзенә яшәргә яхшыракмы? Ялгыз, аерылганнан соң. Ялгыз итеп торганда, кемгә караячак ул? Телевизоргамы? Кая карый ул? Юк, хадис буенча халал җифетенә караганда. Халал җифетен кулыннан тоткан вакытта, балаларыбызны биргән вакытта әйтергә тиешбез. Бу синең кызым, бу синең гынахларны гафу итә торган сәбәп. Әгәр дә син аны яратып карасаң, Аллаһ Тәала сезнең гаиләгезгә мәрхәмәт индерәчәк. Өйрәтергә кирәк бит моны. Әгәр дә моны өйрәтсәк, нинди талак турында сүз бара җәмәгать? Булмый бит. Хәзер иншалла бер аят укыйбыз. Рум сүрәсеннән Аллаһ Субхана ва Тааля безгә халал җифет, ягъни гаилә мәсьәләсен бер матур бер аят белән, шул кадәр тәмле, шул кадәр ләззәтле аят белән күрсәткән җәмәгать, әгәр дә без моны өйрәнсәк, шулай ук безнең бөтенебезнең, балаларыбызның, оныкларыбызның гаиләләр тәртиптә була.
21 аят, Рум сүрәсенең 21 аят. Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Астагфирулlah. Ва мин аятихи ан халака лакум мин анфусикум азваджан литаскуну илайха ва джа'ала байнакум муаддатан ва рахма. Инна фи залика лааятин лиқауми ятафаккарун." Шынлыкта сезгә шушындай bir зур аят бар, дәлил бар, кашан Аллаһ субхана ва тааля сезгә, сезнең үк җаннарыгыздан сезгә халал җифетләрне бар итте. Беренче. Без нәрсә укыйбыз? Аллаһ тааля безгә әйтте: сезнең халал җифетләрегез сезнең үк җаннарыгыздан. Yani әлбәттә монда Адам алейхиссалам Хава анабыз белән, әлбәттә. Ләкин икенче төрле укыганда халал җифетләр бер җан шикелле. Yani алар бер-берсен пазл шикелле әгәр дә тапсалар, пазл кебек, бу Аллаһ Тааляның мугъҗизасы, рәхмәте, бәрәкәте шунда бар. Шуның белән сез бер-берегезне тапканнан соң Min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Siz аларда тынычлык тапсын өчен. Җәмәгать. Аллаһ та нәрсә әйтә? Сезнең халал җифетләрегез пазл, сезнең икенче яртыгыз сезгә туры килә торган, сезнең җаныннан ук әйме, бер-берегезгә туры килә торган. Ул сезгә шуның өчен бирелгән, сез анда тынычлык табыр өчен. Эштән кайтабыз, арган, усал хәллә кайтабыз, халал җифетебез янына һәм шунда тынычлык табабыз. Һәм киресенчә, әйме? Халал җифетебез анда көнүзен балалар белән, ниләр белән, мәшәкатьләр белән, тәлинкәләр белән, тигеләр белән без кайтканда тынычлык килде. Сәкинә кайтты. Игә тынычлык кайтты, хәзер җал итәбез. Гаиләнең сәбәбе, гаиләнең максаты бер-берең янында җал итү икән. Бер-береңне ашату түгел, бер-береңне диңгезгә алып бару түгел, бер-береңне анда теге берне эшләү түгел, моны тынычлык табар өчен. Yani bu аятта Аллаһ субхана ва тааля безгә гаиләнең максатын матур иттереп әйтте. Мин сезгә үзегезнең җаннарыгыздан халал җифетләрне бар иттем, пар ясадым, сез аларда тынычлык табыр өчен. Ва җа'ала байнакум муаддатан ва рахма. Һәм сезнең арагызда мәхәббәт һәм рәхмәт бар иттем. Мәхәббәт һәм мәрхәмәтне сезнең арагызда урнаштырдым, шулай дөрес иттереп. Һәм сезнең арагызда мәхәббәт белән мәрхәмәтне урнаштырдым. Җәмәгать, карагыз нинди бийек сүзләр, әйме? Шушы аяттан без аңлыйбыз, теге иләнешкән вакытта, әйме, гормоннар белән, ниләр белән ул мәхәббәт түгел. Ул мәхәббәт түгел, ул гашык кына, әйме? Мәхәббәт һәм мәрхәмәт шушы аяттан аңлыйбыз. Аллаһ Тааля әйтә, ул ди мин сала торган әйбер. Гаиләдә мәхәббәт һәм мәрхәмәт юк икән, димәк, Аллаһ салмады. Гаиләдә мәрхәмәт һәм мәхәббәт бар икән, димәк, Аллаһ салды. Булмаса нәрсә эшләргә кирәк? Психолог янына барамы? Коучер? Аллаһтан сорарга. Чөнки берни дә психолог гаиләгә мәхәббәт белән мәрхәмәтне сала алмый. Әгәр дә кемдер булай әйтә, ширк кыла. Аллаһ Тааля әйтә, мин салам ди. Мин салам ди. Менә бу аятта 21 аят Рум сүрәсенең ул вакытта әйтә, мин салам ди. Кемдер әгәр дә әйтә икән, мин дә салалам, күрәзүче берәр нинди, приворот ясыйм да бетте. Ширк. Аллаһ Тааля гына сала ала, һәм безгә дә инде монда бик яхшы бер инструкция, әгәр дә мәхәббәтегез сүнә башлады икән гаиләдә, дуа кылыгыз, Аллаһтан сорагыз. Әгәр дә балаларыгызның гаиләдә мәхәббәт сүнә башлады икән, дуа кылыгыз, сорагыз, Аллаһ Тааля салучы.
Истә калдырыгыз. Рум сүрәсенең 21 аят. Һәм 3-нче хадис булдаймы? Хадис буенча нәрсә? Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва әйтте. Әгәр дә мәхәббәт белән үзегезнең хәләл җифетегә карыйсыз икән, шушы вакытта Аллаһ Тәала сезгә мәрхәмәт белән карый башлый. Аят буенча нәрсә әйттек? Аятны укыгыз инде, аны укырга кирәк, ятларга кирәк, аңларга кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәала әйтте, бу бик зур мугҗиза. Сез бер пар булырга тиешсез, бер нәфистән ясалган, бер-берегезгә сакина табыр өчен, тынычлык табыр өчен, мәхәббәт белән һәм мәрхәмәт белән яшәр өчен сезне бар иттем ди Аллаһ Тәала. 3-нче хадис, гафу итегез, 3-нче дуга. Һәр бер мусульман кеше шушы дуганы һич шиксез көненә кат әйтергә тиеш. Бер тапкырына түгел, кат. Монда бер тапкыр гына гомердә әйтү алай булмый. Никахта гына бер тапкыр гына хәзрәт укыганы шушы дуганы булмый. Һәр бер мусульман кеше шушы дуганы көн сайын кылырга тиеш. Раббана һаб лана мин азваджина ва зурриятна куррата аъюни вадж'ална лил муттақина имама. Шушы дугада Аллаһ Субханаһу Тәала безне өйрәтә, бу аят. Өйрәтә безне, дуга кылыгыз, я Раббым, миңа шушы үземнең хәләл җифетемне, күз нурларымны бар ит. Һәм балаларымда инде. Анда дугасы узын. Ягъни без шушы дуга кылган вакытта шулай ук теге аятка туры китереп, без Аллаһ Тәаләдән сорыйбыз, менә шушы минем хәләл җифетем мине сөендерсә иде. Нигә? Чөнки аслында җәмәгать, соңгы фикер, югалтмагыз, соңгы фикер. Аслында менә шушы яшьләр киләләр дә бит әйтәләр, характерлар туры килмәде. Әлбәттә. Характерлар туры килү ул 1000-1 булырга гына мөмкин. Ни өчен? Чөнки кыз бер гаиләдә үсте, җигет икенче гаиләдә үсте, бусы тузлы ашый, бусы тузсыз ашый, бусы булай эшли, бусы иртә тора, бусы соңрак тора, бусы булай тәрбия итә. Миллион мәсьәлә бар, миллион. Әлбәттә, алар туры килмәде. Әлбәттә. Ягъни әгәр дә холыклар туры килмәде дип әйтсә кемдер, әйме? Без нәрсә әйтәбез? Син әллә моны белмидереңме менә? Әлбәттә туры килми. Шуның өчен дуга белән әйтәбез: "Я Раббым, син минем хәләл җифетемдә минемнең күзләремне шатландыр." Ягъни минем күзләрем аңа караганда матур, яхшы сыйфатларын да күрсен. Миңа ошаган начар сыйфатларны күрмәскә. Шундый дуга. Менә шушы дуга белән безнең гаиләләр теге шиккә барып җитми бер кашанда. Әгәр дә без шушы әйттек бит, әйме? Әгәр дә без шушы эш нигезгә нигезләнеп гаиләне тотабыз икән, әйме? Менә шу хадис, аят һәм менә бу дуга белән әлбәттә башкалар да бар җәмәгать. Әлбәттә башкалар бар. Аптырамагыз, башка кайдыр нидер киңәшләр күрсә